Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Лау яғламу н-насу ма фи салатил иша ва салатил фаджри ла атаухума валау хабва." Әгәр кешеләр төнге һәм иртәнге намаз, җәмәгать намазы өчен нинди әҗер савап көткәнен белсәләр, бу намазларга үрмәләп булса да барылар иде. Шушы намазларга үрмәләп булса да барылар иде. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям башка бер хадисендә әйтте: Кем җәмәгатьтә, ягъни мәчеттә, имам артында, җәмәгать белән Айша ястү намазын укый, төнге намаз димәк. Ул үзенә ярты төн кыям торган әҗер савап алачак. Ә инде кем фәҗр намазын шулай ук җәмәгать белән уздырса, җәмәгать белән укыса, имам белән мәчеттә, ул үзенә төне буе кыям торган әҗер савабын алачак. Шуңа күрә без инде мондый хадислар күп укыдык. Айша ястү намазының һәм иртәнге фәҗр намазының мәчеттә укуның нинди зур әҗер савап икәнен. Шуңа күрә инде бу намазларны гомумән барлык 5 намазны да мәчеттә ир кешегә сау-саламат ир кешегә мәчеттә җәмәгать белән укырга кирәк.